Исәнмесез, эфирда шәршәмбе көне яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Чаллыда гриппның 69 очрагы теркәлгән. Кискен тын юллары авырулары эпидемиологик баскычтан 36,5%-ка югары. Минея гараж кооперативында корны территорияда урнашкан Йосалма күл янына бушаталар. Бу законлымы? Чаллыда фанфуриклар сатуның берничә очрагы ачыкланган, эшмәкәрләрне нинди җәза көтә? Кискен сулыш юллары авырулары һәм грипп йоктыручылар саны арта. Бүгенге Татарстанда 231 кешенең грипп белән авыруы ачыкланган. Беренче урында Казан, Чаллы икенче урында, күрше Алабуга һәм Түбән Кама шәһәрләрендә берәр очрак теркәлгән. Роспотребнадзор идарәсе белгечләре әйтүенчә, ОРВИ йоктыру очраклары эпидемия чигеннән 36,5%-ка артып китә. Ләйсән Ханова дәвам итә. Пациентлар саны артты, ди хастахана һәм поликлиника табиблары. Шәһәрдәшләр хәл булмауга, баш авыртуга, тумау төшүгә зарлана. Тән температурасы 39-40 градуска кадәр күтәрелергә мөмкин. Кешенең грипп белән авырмавын бары тик лаборатор шартларда гына ачыклап була, ди белгечләр. Отправляются такие пациенты, если есть подозрение на грипп, в инфекционную больницу. Также у нас в поликлинике имеется свой инфекционист, которым мы тоже можем проконсультироваться. Превалирует в этот период грипп, получается, штамп это H1N1. Йогышлы авырулар хастаханасы баш табибы сүзләренә караганда, бүгенгә больницада 15 кеше грипптан дәвалана. Аларның 10-сы балык булмаганнар. Табиблар билгеләвенчә, грипп йоктыру куркынычы зур булганнар исемлегендә балалар, йөкле ханымнар, өлкән яшьтәгеләр һәм иммунитеты зәгыйфь булганнар. Шәһәрдәшләр авырудан ничек саклана? Үзләреннән сорадык. Суан, сарымсак ашыйбыз, тукмаш аш ашыйбыз, савкалда күп йөрибез. Я никак не защищаюсь. Я думаю, что я не заболею. Я не болею, у меня ребенок не болеет. Мы сами по себе такие здоровые. Витамины пьем, лекарства. Профилактически. Исегезгә төшерәм, Татарстанда грипп һәм ОРВИдан саклану чаралары буенча кайнар элемтә телефоны эшли. Аны 10 мартка кадәр озайту турында карар кабул ителде. Телефон номерларын үзегезнең экранда күрәсез. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Минея гараж кооперативыннан корны шулык территорияда урнашкан күлгә бушаталар. Чаллы ТВ редакциясының кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез шулай дип зарлана. Безнең иҗат төркеме урынга чыкты һәм дөрестән дә корны гараж кооперативында урнашкан Йосалма күл янына бушатуларын ачыклады. Әлеге сулык җир эшләре башкарган вакытта барлыкка килгән булган. Вы сами думаете, вот где мы живем? Зима у нас, каждый год зима, снег идет, правильно? Куда снег девать? В городе надо снег чистить, все падают, спотыкаются. Снег почистили, все жалуются, снега навалили. И что делать? Вон там посмотрите за забором, там тоже снег в соседнем обществе. В городе посмотрите, сколько снега. Гараж кооперативы җитәкчесе комментарийлардан баш тартты. Әлеге территория кооперативка карый. Гаражлар төзелеш өчен каралган дип аңлатты. Безнең мөрәҗәгать буенча урынга экологлар да чыкты. Белгечләр гараж кооперативы җитәкчелегенең гамәлләре законлымы икәнен ачыклый. Якын арада комментарий бирергә вәгъдә иттеләр. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Чаллыда кайбер эшмәкәрләр законга каршы килеп фанфуриклар сатуны дәвам итә. Соңгы тапкыр алкоголь инспекциясе белгечләре мондый спиртлы продукция сатучы 2 сәүдә нуктасын ачыклаган. Аларның берсе 40-13 адресы буенча урнашкан, икенчесе ГЭС бистәсендә 8-1 адресы буенча Добрый Хмель кибетендә. Ирекле сату тыелган яки шикләнгән товарларны законсыз сату маддәсе буенча вәкаләтле затларга 3000-нән 4000-гә кадәр, юридик затларга 30 000-нән 40 000-гә кадәр штраф каралган. Конечно, такая алкогольная продукция или спиртосодержащая продукция двойного назначения, она изымается из незаконного оборота. В отношении нарушителей возбуждаются административные дела и составляются соответствующие протоколы, направляются в арбитражный суд, в городской суд города Набережные Челны, в мировой суд для принятия соответствующего решения.
Шол эшмәкәрләрен түгәрәк өстәлдә катнашырга чакыралар. Шәһәр башкарма комитеты Сәүдә сәнәгать палатасы белән берлектә эшмәкәрләр өчен 15 февраль көнне эшмәкәрләр һәм банкирлар күзлегеннән финанслар алу мөмкинлеге темасы буенча түгәрәк өстәл оештыралар. Чара барышында эшмәкәрләр һәм финанс институтлары арасында килеп туган проблемалар буенча фикер алышу булачак. Әлеге проблемаларны хәл итү юллары каралачак. Түгәрәк өстәлдә эшмәкәрләр, башкарма комитет, банклар һәм башка финанс оешмалары вәкилләре катнашачак. Чарада катнашу өчен 30 58 95 телефоны аша язылырга мөмкин. 65-нче микрорайонда тукталыш павильоны урнаштырдылар. Хәзер шәһәрдәшләр җил һәм кардан ышыклана ала. Исегезгә төшерәм, 8 февральдә без бу тукталыш турында сюжет күрсәткән идек. Шәһәрдәшләр павильон булмауга җәмәгать транспортын көтеп, кыр уртасында басып торырга туры килә дип зарланды. Тукталышта павильонны биредә булган юл транспорт һәлакәтеннән соң алганнар иде. Автомобиль юллары предприятиесендә безгә павильонны февраль ахырына кадәр урнаштырырга ышандырганнар иде. Бик әйбәт, конечно. Бик әйбәт павильон куюлары. Басып торырга да суык. Шолуда кайбер светофорлар вакытлыча эшләмәячәк. Боровецк рейсы ремонт эшләре башкару сәбәпле 15 февральдә сәгать 9-дан 16 сәгатькә кадәр Яшьлек проспектының Шулман, Тынычлык, Мәскәү һәм Җиңүнең 40 еллык урамнары киселешендәге светофор объектлары сүндереләчәк. Хәрәкәт иткәндә өстенлекле юл билгеләренә таянып эш итүләре сорала. Экспо Кама күргәзмә үзәгендә 14-нче Кама сәнәгать форумы ачылды. Ул 3 этапта үткәрелә һәм 28 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Форум Татарстан президенты һәм хөкүмәте теләктәшлеге белән оештырыла. Анда катнашырга илнең 17 төбәгеннән, якын һәм ерак чит илләрдән 250ләп оешма катнашырга теләк белдергән. Бүген форумның беренче өлеше башланып китте. Күргәзмә бер юлы 2 павильонда урын алган. Биредә машина төзелеше, нефть һәм химия, сәнәгать куркынычсызлыгы тармакларында төп казанышларны күрергә була. Двигателем прогресса всегда являлись новые технологии, новое оборудование, новые программы. И где, как ни подобных мероприятиях, на семинарах, на выставках видеть те достижения предприятий и организаций, которые есть у нас в нашей стране. Форумның беренче өлешендә 90-га якын экспонент катнаша. Алар арасында Россиянең төрле төбәкләреннән, Испаниядән һәм Беларусь Республикасыннан компанияләр. Мы представляем компанию «Электрод Плюс». На рынке больше 10 лет. Основная сфера деятельности – это продажа оборудования сварочного, материалов и расходных частей. Приехали на выставку впервые. Представляем два типа оборудования. Это оптоволоконный маркер, который вы только что видели, и, соответственно, CO2 станки по работе с акриловой кожей ткани. Кама сәнәгать форумы 28 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Күргәзмәгә керү ирекле. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз. Кировская меховая фабрика представляет новую коллекцию норковых шуб. Скидки до 30% с 15 по 17 февраля в ТК КамАЗ, город Набережные Челны. Приглашаем с 13 по 15 февраля на всероссийские выставки «Нефть, газ, химия, экология, энергетика Закамья» и на День поставщика ПАО «Татнефть» на Камском промышленном форуме в выставочный центр «Экспо Кама» Набережные Челны. Партнер 14-го Камского промышленного форума 2019 акционерный коммерческий ипотечный банк «Аки Банк», публичное акционерное общество.